Хатын-кызлар әлбәттә һәр ир-атның тормышында ул да булса беренче урынны алып тора торгандыр һәм җирәкнең нәкъ ноктасында, нәкъ түрендә дигәндәй тормышны хатын-кызлар тартамы дигән сорауга мин инде бүгенге көндә элегрәк бәлкем шулайрак ул сорауга ирләр тарта дип җавап биргәннәрдер, ләкин бүген инде бүгенге көндә тормышта дип әйтик, дөньялар үзгәргән. Шуңа күрә мин инде уйлыйм, хатын-кызлар тормышны тартадыр дип тә, чөнки бик күп кенә бизнес-вуменнар бар, бик күп кенә бизнес-ледилар бар. Үзләренең һәрбер әлбәттә инде үзләренең эшләрен төгәл башкара белә торган, төгәл җиренә җиткереп, нәтиҗәсен куя торган хатын-кызлар да бар. Шуңа күрә бу сорауга мин ирләр тартамы тормышны, хатын-кызлар тартамы дип әйтмәсем, икесе дә тигездер дип әйтер идем. Ул көнне инде әлбәттә бергә үткәрәбез. Безнең әле гүзәлдән тыш 2 кызыбыз бар. Кызларымны да инде бүләксез калдырмыйм һәр вакытта. Без инде хәзер гаиләдә 2 егет булдык. Әле Самирга 6 ай гына, Самир исеменнән дә бүләк алам аларга. Күңелле бәйрәм, хатын-кызлар бәйрәме, әниләр бәйрәме. Ир-егет тә үз урынында һәм хатын-кыз да үз эшләрен башкарганда үз урынында булып, тәвәккәл башкарсалар үз эшләрен бер-беренә ихтирам белән яшәсәләр, миңа калганда тормыш күпкә җиңелрәк бара. Алар аркасында без көчле булырга тырышабыз, без матур булырга тырышабыз. Бары тик шул ук хатын-кызлар өчен генә. Бу безнең өчен инде иң матур бәйрәмнәрнең берсе, чөнки ул безнең тормыш иптәшләребезнең, әниләребезнең, әбиләребезнең, хатыннарыбызның, сөйгән ярларыбызның бәйрәме. Шуңа күрә безнең өчен бик тә кадерле. Традиция буенча соңгы елларда без бу көнне эшлибез.